Саен, булдырган саен без артистлар белән җыелып Коръән укытабыз. Чөнки аларга догадан башка бер әйбер дә кирәкми хәзер. Менә мин бер дә истән чыгармыйм. Иң беренче килеп Камал театрына, Татар Башкортстаннан килеп иң беренче таныштым Галиәсгар Камал театры директоры Шамил Зинурович белән. Ул Шамил Зинурович Закиров, ул безне яшәргә өйрәтте. Сәхнәдә ничек яшәргә өйрәтте, сәхнә артыннан ничек яшәргә өйрәтте. Шуңа мин аны икенче әтием сыман иттереп күрә идем, мәрхүмнең урыны оҗмахта булсын. Ә Шамил Зинур Закировны кем белми, белеп калыгыз, шәп кеше иде. Гел кеше өчен, кеше өчен яшәп үлеп китте, үзе өчен яши алмады. Менә шундый кеше иде, урыны оҗмахта булсын. Хания Фәрхи, кул чапсагыз да була, чөнки артистларга кул чабырга ярый, гөнаһ түгел. Кайсы бер кануннар буенча ярамый диләр инде, но инде артистны соңгы юлга озаткан вакытта бездә кул чабып озаталар инде, чөнки шулай кабул ителгән. Артист, артист ансыз, монсыз яши алмый, җәмәгать. Ул аңа ул һәрвакытта кирәк. Менә без өченче ел инде хәзер эшсез яттык, үләбез дип торабыз инде. Ул бик авыр нәрсә. Әлфис Кыямов дигән шәп җырчы бар иде 90 елларда, җәмәгать, белсәгез. Минем туган Башкортстаннан, Борай районыннан иде ул, мәрхүм, бик яшьли китеп барды. Ну, кызы калды, Айгөл Кыямова җыр бию ансамблендә хәтта төп солистка ул, үзенә эз калдырып китте, урыны оҗмахта булсын. Айгөл Кыямова бик матур хәзер безнең биючебез. Шәп җырчы иде Әлфис Кыямов, шәп музыкант иде, менә бик яшьли китте. Хәмдүнә Тимергалиева. Аның җырлавына караганда, аның кыланышына караганда бер 200 ел яшәр кеше сымак иде. Сорап та тормады. Бер әйтеп тә тормады, менә безне калдырып китеп барды. Ләкин ул легендар җырчыбыз, мин аны һәрвакытта гел әйтә торган идем. Әлфия апа, Илһам абый һәм Хәмдүнә дип. Менә нишлисең инде, ул да безне калдырып китте. Әлфия апа белән Илһам абый турында сүз юк. Алар безнең легенда. Андыйлар булмаячак. Без инде аларга кушылырга тырышачакбыз. Шәкертләребез, укучыларыбыз аларга охшарга тырышачаклар. Ләкин алар булып булмый. Әгәр дә аларның исемнәрен белсәк, без аларны менә шушы бу якты дөньяда аларның бар икәнен белеп, үзебез шуңа куанып, аларны теге догадан калдырмасак, бу бик зур әйбер инде безнең өчен. Рөстәм Закуан дигән шагыйрь, шагыйрь бар иде. Бик таныштык без аның белән, бик тиз генә Азнакай районыннан. Шәп, шәп кеше иде мәрхүмкәй. Менә бик яшьли китеп барды, шигырьләре, җырлары калды. Без аның гаиләсе белән элемтә танышып, сөйләшеп, күрешеп торабыз инде. Роберт Миннуллин. Нинди шагыйрь иде. Өч көн элек, өч көн калгач үләренә, мин белмәдем, шалтыраттым. Роберт абый, нихәл? Дип шалтыраттым. Бер нәрсә кирәкмиме? Миннән бер ярдәм, ярдәм итә аламмы дигәч, юк, юк, энекәш, бар да әйбәт, все нормально диде дә, өч көннән соң китеп барды. Матур итеп җирләдек, җыелышып. Бик матур урында, аның, шуңа күрә аның урыны оҗмахта булачак. Ул иң Иң гади һәм иң юморист кешеләрнең берсе кеше иде. Менә Камал театрыннан быел, Алла, Камал театрыннан киткән кешеләр, Айдар Хафизов мәрхүм быел шул коронавирус белән китеп барды. Нәҗибә Ихсанова, ул Әлермештә Әлмәндәр спектаклендә уйнаган кеше, ул Гөргөри кияүләрен уйнаган легендар. Минем Туфан Минуллинның тормыш иптәше Нәҗибә ханым, Аллага шөкер, ул озак яшәде, 80 узган иде инде. Әле бергә эшләп тә алдык. Мин институтта укытканда ул миңа бераз ярдәмче дә булып йөрде. Мин аңа бик рәхмәтлемен ул ханыма. Хәлим Җәләлов шундый артист, чын күңелле, ачык, биш намазда иде мәрхүм. Менә шушы чир белән кереп китте дә, чыга алмады. Аннан инде күрше егете минем, Ирек Миннәхметов, бик шәп егет иде, акыллы, булган егет иде. Менә ул да безне калдырып китте. Күрше кызы Алсу, балалар белән бергә бергә үстеләр. Ул фаҗига инде Мәскәүдә булды. Теге балакаем шулай 30 яшендә ничә айлык баласын калдырып китеп барды менә. Балалар бик каты борчылдылар инде. Менә шушы кешеләрне мин барында бүген исәпкә алып, шушында видео тезмә ясалып, аны карап китерсез. Ләкин аңа чаклы минем бер җырым бар сезгә. Хәзер инде тормыш җиңел түгел. Ул төшенкелек. Иң начар авыр, җәмәгать, ул күңел төшенкелеге, депрессия. Ул вакытта бик бер кешене күрәсе килми. Аны, аны үткән кеше, аны аңлаган кеше, аңлаган кеше генә аңлый. Мөмкин кадәр булса, бер-берегезне калдырмагыз. Элемтәдән сөйләшеп торыгыз. Ул телефон, Инстаграмда утыру өчен генә түгел, кайвакытта дусларның хәлләрен белү өчен ярый ул. Шалтыратасың, сорыйсың, хәлең ничек, начар түгелме, килимме, үзең киләсеңме дип. Чөнки депрессия вакытында кешенең үзен генә калдырырга ярамый. Менә сак булыгыз, менә бу киләчәкнең иң авыр чире җәмәгать шушы булачак. Менә шуннан сакланыгыз, шуннан сакланыйк барыбыз да. Аннан инде кешенең ни өчен кәефе юк, кешенең кеше хәл усал, кеше хәл көлә.